Хәерлегә була күрсен инде. 61-не менә вакладым. Биттә сәйер миңа никтер ышана алмыйм. Шуңа сер иттереп сакладым. Миңа 60 тулды инде диеп, бір җиһанга аваз салмадым. Беләсез бит инде, бездән сорап тормый. Мин 60-та утырып калмамын. 60-ны бит алтын гомер диләр. Кыл уртасын узган гомернең 60-лары җиткәч, 70-е дә җитәр. Гомер алга баргач күңелне. Һәрбер чорның үзенең матурлыгы, гүзәллеге шуңа килешәм. Менә бүген шалт елмаеп 60-ның теге ягына чыгып килешем. 60-ны да вакладым, 70-не дә ваклармын. 90-ны да язсын вакларга. Их, бер әйләнеп кайтырга иде. 19-да булган чакларга. 19-да булган чакларга. Автор Илнур Галимова.